Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Татарстанда үз-үзеңне изоляциялау режимы кертелде. Чаллыда карантин таләпләре ничек үтәлә? Залесный проспектында юлларны капиталь ремонтлыйлар. Эшләр кайчан тәмамланачак, Эльвина Андрова белеште. Татарстанда үз-үзеңне изоляциялау режимы кертелде. Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасының санитар-эпидемияга каршы комиссия рәисе Ләйлә Фазлеева шул хакта хәбәр итте. Бу республикада коронавирус инфекциясы таралуын кисәтү максатыннан эшләнелә. Катгый изоляция режимы республиканың барлык халкына да кагыла. Өйдән чыгарга рөхсәт итүче сәбәпләре якындагы 2 көндә билгеләнәчәк. Ләйлә Фазлеева шулай ук үз йортларыннан өзлексез цикл предприятиеләре хезмәткәрләре, даруханәләр, азык-төлек кибетләре һәм башка оешмалар хезмәткәрләре генә китәргә хукуклы. Алар барлык профилактика чаралары шартларында эшләүләрен дәвам итәләр дип билгеләп үтте. Моннан тыш Татарстанда шәһәрара пассажирлар ташу туктатылган. Оператив мәгълүматлардан күренгәнчә, бүгенге көндә Россиядә коронавирус инфекциясы юктыруын 2337 очрагы теркәлгән, шуларның 19-ы Татарстанда. Махсус режим булса да, барысы да өйдә утырырга әзер түгел. Шәһәр җитәкчелеге кабул итә торган чараларга карамастан, кайберәүләр куркынычсызлык кагыйдәләрен боза. Теманы Эльвина Андрова дәвам итәчәк. Соңгы арада социаль челтәрләрдә җәмәгать урыннарында кеше җыю турында язмалар пайда булды. Шәһәрдәшләр биредә кичкенә балалардан алып өлкән яшьләргә кешеләргә хәтле бар дип яза. Без моны тикшерү өчен шәһәрнең популяр урыннарының берсенә Җиңү паркына килдек. Күбесе камера күрүгә бурылып китте. Тик барбер безнең белән оралашып, үз фикерләрен белдергән чалулар табылды. Контакт был сведен к минимуму, я принес, положил пакет, отошел, она его забрала. Дети, я бы не сказал, что на карантине, они на каникулах, но на улицу мы их не выпускаем. К взрослым своим бабушкам, дедушкам, собственно, не направляем. Вот когда начнется в набережных Челнах по 10 человек в день, тогда будем бояться. Йорбуй паркында һәм энтузиастлар бульварында да кеше күп иде. Битлекләрне дә бөтенесе кими. Хәлнең җитдилеген һәркемдә аңлап җиткерми. Шәһәр буенча ЮХИДИ экипажлары өйдән чыкмаска кирәклеге турында кисәтеп йөрергә мәҗбүр. Хәзер шәһәрдә коронавирус таралуга юл куймау буенча штаб оештырылды. Чаллыда чит илләрдән килгән 1600-гә якын кеше өйдә утыра. Узган ял көннәрендә аларның 1300-гә якынын тикшергәннәр. Барысы да карантинны үтәми. Мы обнаружили, что около 100 человек не соблюдали этот режим, поэтому по мере возможности они будут привлечены к административной ответственности. Но тут основная задача не к административной ответственности привлечь, а все-таки людям еще раз разъяснить то, что необходимо находиться дома. Карантин вакытында гамәлләре калганнарга куркыныч тудыручылар 15 000 сумнан алып 40 000 сумга кадәр штраф түли ала. Вазифаи зотларга 50-дән 150 000 сумга кадәр штраф салыначак. Максималь штраф 1 миллион сум. Кемнеңдә булса үлемендә гаепле дип табылган юридик зотлар өчен каралган. Махсус режимны озайткан яки гамәлдән чыгарган очракта шәһәр хакимияте һичшиксез хәбәр итәчәк. Әлегә барысы да өйдә калырга тиеш. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Урын һәркемгә дә җитәчәк. Россия хөкүмәте медицина учреждениеләрендә яңа койка урыннар булдыруга 33 миллиард ярым сум бүлеп бирәчәк. Акчалар 77 төбәк арасында бүленәчәк. Бу хакта вице-премьерлар белән очрашуда министрлар кабинеты башлыгы Михаил Мишустин хәбәр итте. Ашыгыч ярдәм машиналарын сатып алуга да 5 миллиард сум бүленәчәк дип хәбәр ителә. Шулай ук Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов хәбәр иткәнчә, хәзерге вакытта республикада 1400-дән артык ясалма сулыш аппараты бары. Кирәк булса, бу сан 2000 ярыма кадәр җиткереләчәк. Яткан урыннарга килгәндә, кирәк булган очракта программа кысаларында 3800-гә кадәр койка урыннар булдыру каралган. Үлүчеләр саны күбрәк, берничә йортны бөтенләй ябып куйганнар. Бу һәм башка ялган мәгълүмат тарату административ һәм җинаять җаваплылыгына да китерергә мөмкин. Россиядә коронавирус таралуга бәйле дөрес булмаган хәбәрләр саны соңгы вакытта берничә тапкырга арткан. Шуңа бәйле рәвештә Россия административ хокук бузулары кодексының 13.15 маддәсенә тагын бер пункт әзерләнә. Аның 9-10 эшләрендә каралган хәрби гадәттән тыш хәл режимы шартларында административ хокук бузу гражданнарга 50 меңнән
меңнен 500 мең сумга кадәр, вазифаи затларга 500 меңнен 1 миллион сумга кадәр, юридик затларга 1-дән 2,5 миллион сумга кадәр штрафы салу тәкъдим ителә. Әгәр бу чаралар җитәрлек булмаса, җинаять җаваплылыгын кертү мәсьәләсен карарга да туры киләчәк ди депутатлар. Башка илләрдә мондый гамәлләр өчен җинаять җаваплылыгы тәҗрибәсе бар инде. Россияның югары уку йортларына керү имтиханнарын үткәрү вакыты күчереләчәк. Коронавирус таралу куркынышы янау сәбәпле ил вузларына керү имтиханнарын күчерү турында карар кабул ителде. Бу хакта Мәгариф һәм фән министры Валерий Фальков хәбәр итте. Ведомство башлыгы билгеләп үткәнчә, строклар БДИ күчерүлегә бәйле рәвештә үзгәрәчәк. Шулай ук ул уку елын 1 сентябрьдән башлау өчен августның 2 яртысында укырга керүчеләрне кабул итәргә иде дип өстәде. Һава торышы җылыну белән юлларны ремонтлау өчен уңайлы шартлар да барлыкка килде. Бу сезонда беренчеләрдән булып Залесный проспектында автомобиль юлы ремонтлана. Эшләр куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары милли проекты кысаларында алып барыла. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез Эльвина Андрова сюжетында. Залесный проспектында машиналар йөри торган өлеше шәһәрдәшләребезне канәгатьләндерми иде. Чалуларның сүзләренә караганда, элекке ремонт озак хезмәт итмәгән. Плохая была яма. Когда ее заново построили, всего 2 или 3 года она была более-менее, а потом снова все это. Капиталь ремонт Абдулла Али урамынан алып күпер урамына кадәр алып барыла. Аның озынлыгы 2 км 800 метр. Автомобиль юллары предприятиесе директоры урынбасары Дмитрий Одигов сүзләренә караганда, биредә 15 метр киңлектәге 4 полосалы юл булачак. Происходит фрезерование от старого асфальтобетонного покрытия и уширение дороги, плюс демонтаж. И вместе скопления воды, вот там постоянная проблема есть в районе улицы Широкой, там будут новые, ливневые колодцы построены. Шулай ук биредә яктырткычлар урнаштырылачак. Нурми Шарипов урамына кадәр тротуар юлның 2 ягыннан, күпер урамына кадәр 1 яктан булачак. Аның киңлеге 2 метр тәшкил итәчәк. Хәзер биредә 30-га якын техника эшли. Килешү буенча эшләр октябрь аена тәмамланырга тиеш. Ләкин автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре аларны иртәрәк тәмамларга ниятли. Шәһәрдәшләр инде җәй азагында яңа юллардан йөрергә мөмкин. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Тамашачылар театрларга, концерт залларына, музейларга йөри алмый, шуның өчен дә сәнгать аларга үзе килә. Чаллы шәһәренең мәдәният идарәсе берничә яңа онлайн проекты башлап җибәрә. Мастеровые Рус драма театры мастеровые белән күңелсез түгел дип исемләнгән онлайн проектын тәкъдим итә. Спектакльләр бушлай булачак һәм аларны карау театрның сайтында һәм рәсми төркемнәрендә басылып чыккан ыстылтамалар буенча ачык булачак. Чаллы драма театры театр онлайн подкастын тәкъдим итә. Социаль челтәрләр архивы, фотолары, театр тормышындагы кызыклы фактлар урнаштыра, шулай ук онлайн класслар үткәрә. Чаллы картиналар галереясы үз күргәзмәләрен видеоэкскурсияләр форматында трансляцияли. 19 марттан 15 апрельгә кадәр онлайн рәвештә югары печать, графика күргәзмәсе һәм аларның иҗаты белән үз тамашачыларын таныштырачак. 2 апрель көнне кичке сәгате 5-тә Күңел радиосы үз тыңлаучылары өчен дә онлайн концерт уздырачак. Турыдан-туры эфирда шәһәрдәшләребез Илнур Гомәровның җырларын ишетә алачак. Бу сезгә ичкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам, сәламәт булыгыз. Закрыли курорты? Открывай Тарханскую. Тарханская 3. Уникальная минеральная вода из лечебно-оздоровительной местности, функциональное влияние которой подтверждено исследованиями. Классическая мебель стала доступной. Обеденные столы от 15 тысяч рублей. Дом эксклюзивной мебели в ТРЦ Сити Молл. 3-й этаж. Возле кинотеатра Синема 5.